Галәм безгә бер касанда барып ите алмайсак урындарды күрһәтеп, бездән көлгән һәм шулай да, әгәр без озак тереклек итәргә теләйбез икән, без был коршаудан арынырга тиешбез. Безне тәүсиратта нимә тоткарлай һуң? Галәмдә массалы һәр нәмәлә массаһы булган башка нәмәне үзенә тарта. Без бу күренеште гравитация дип атайбыз. Зур массага якынрак булган һайын тартылу да көчлерәк була бара. Гравитация төрмәһендә булу гравитация энергияһе йогынтуһынан арына алмауды аңлата. Ә ни өчен без гравитация көсенә буйһынабыз һуң? Чөнки безнең яһанда бөтә әйберләр дә тизлеген дә, юнәлешен дә үзгәртергә теләмәй. Уларны хәрәкәткә килтерү өчен энергия сарыф итәргә кирәк. Әллә ничә миллиард еллар элек гравитация йогынтуһына ялеп ителгән триллионлаган сан китәкләре безнең Кояш тирәләй әйләнә-әйләнә планеталарны барлыкка килтергән. Был процесс әллә күпме энергия сарыф иткән һәм гравитацион кодыкты барлыкка килтергән. Әйткәндәй, без ана шул кодыктың исендә бездә инде. Һез гравитацион кодыкка ни тиклем тәрәнрәк төшәгез, гравитацияга ла шул тиклем күбрәк энергия бирергә тиеш булабыз. Әгәр һезнең көсегез җитерлек булмаһа, һез нимә генә эшләһәгез дә гравитация тоткынлыгынан касып кутыла алмаячаксыз. Чөнки һезнең атомдарыгыз касандыр яһан ошо урында йыйылу өчен энергияны сарыф иткән саңдың бер өлеше булган. Галәмдәге объектлар хәрәкәт итәргә яратмай. Уларды быга энергия менән күндерергә кирәк. Гравитация энергияны планетабызның китәксәләрен бергә хәрәкәт итәргә күндерү өчен куллана. Ана шулай дип барлыкка килә лә инде гравитация төрмәһе. Һәм без ана шул төрмәлә камалып калабыз. Безгә ана шул төрмәдән касу өчен үзебезнең энергиябез менән түләргә кирәк. Яһанга барып итү өчен безгә бик катмарлы энергия алмашыну процессын үтәргә кирәк. Ошо максатта без кире потенциаль энергияны кайтара торган гаҗәеп бер машина төзибез. Ул машина безнеңсә ракета дип атала. Ракеталар кешегә билдәле булган иң хәтәр, иң көсөргәнешле химик реакцияларны кулланып эшләй. Күбрәк ул ягулыкты билдәле бер юнәлештә яндыру юлы менән эшләй. Олар химик энергияны кинетик энергияга әверелдерә. Ракета утының тышка юнәлтелүе уны ердән читкә этәрә. Күп энергия сарыф итеп, без үзебезнең гравитацион мөмкинлегебез энергияны арттырабыз. Был баягы гравитацияга бурысыбызды энергия рәвешендә кире кайтаруыбызның иң катмарлы юлы. Һезгә осып китү өчен радиоактив, хәүфле, шартлай торган матдәләрне алып, уларны шартлату гына итмәй. Һезгә идара итеп була торган яну кирәк. Әмма ул яну шул тиклем катмарлы һәм ул һезнең ракетагызды шул тиклем нык авыр итә. Был массаның күбәюен аңлата. Шуңа күрә ракетагызды күккә күтәрү өчен һезгә күбрәк ягулык кирәк. Масса күбрәк булган һайын, уны хәрәкәткә килтерү өчен шул тиклем күп көч талап ителә. Әмма әгәр дә һезгә күбрәк ягулык кирәк икән, димәк һезгә был ягулыкты ташыу өчен ракетаның да зуррак булуы кирәк. Мәсәлән, 10 тоннаны геостационар күсү орбитаһына яки 20 тоннаны уртаса ер орбитаһына күсерү өчен Европа яһан агентлыгының Ариан 6 дип исемләнгән ракетаһы авырлыгы 700 тонна тәшкил итәсәк. Әмма ракетаның тарту көче чикле, шуңа күрә максималь авырлыкта ул ердән аерыла алмай. Әгәр авырлыкты күп өстәһәң, ул осып китә алмаячак. Шулай итеп, һез ягулык бактарын дурайта алмайсыз. Көтүгез, хәл тагыла насараясак. Яһанга күтәрелү генә итмәй, һез әле гравитацион кодыктан сыкманыгыз һәм кире ергә кулайсакыгыз. Яһанга барып эләгүгә караганда, онда турып калу күпкә катмарлырак. Бераз вакыт калырга мөмкин булган тотыруклы турышка эләгү өчен ракета ердең түбән орбитаһына сыгырга тиеш. Шуңа югары тизлеккә итер өчен һезгә бик күп энергия кирәк. 100 км бейеклектә секундына 8 км, сәгатенә 28 000 км. Ерде 90 минут эчендә урап сыгырлык энергия кирәк. Бында без бәлки генә хәйлә кулланайык. Өскә осу урынына без читкә карай осып китәйек. Ер шар формасында. Шуңа күрә һез читкә карай етерлек тизлектә хәрәкәт иткән сакта, ердә һездән ас якта хәрәкәт итәсәк. Шулай итеп, атмосферанан 100 км өстәрәк югарылыкта булган сакта, һез орбитала калу мөмкинлеге аласыз. МКС, ягъни халыкара космик станцияла ярайы ук тиз бару өчен тап шулай эшләйди инде. Әгәр орбиталарны Ер менән сагыштыру масштабында карасак, орбитаның Ергә шул тиклем якын булуын күрербез.
Мәсәлән, Ердің яһалма юлдашларына башка планеталарга барып җитү өчен энергия бурысын каплау дигән нәмәнең тагын бер раунды таләп ителә. Мисал өчен, әгәр дә без Марска ракета җибәргә теләһәк, энергияның яртыһы орбитага сыгу өчен генә китә, ә калган яртыһы Марска тиклем 55 миллион километрга сарыф ителә. Әлеге вакытта орбитага барып җитү космос сәяхәтендәге иң катмарлы мәсьәлә булып тора. Буның өчен мөмкин тиклем һөҗүмтәле булган өчен ракеталар бер бүтән итеп төзелмәй. Уның ордына без күп баскычлы ракеталар кулланабыз. Безгә буш ягулык багы белән йөрергә кирәкмәй. Шуңа күрә ракеталар уларны атып җибәрә. Ракеталар бүген үз двигателе һәм ягулыгы аерым ракета булган тизләткечләрен һәм төп модульларын ташлай барып, бер артлы киләһе стадияга күтәрелә. Әгәр һез менә шуларны бөтенләй авыр дип уйласагыз, яңгырсагыз. Был ракета төзү фәне генә. Яһанга сыгып китү шугала авыр шул. Сәлам, мин Галиян Сынбулатов, һез Яһан каналында. Рәхмәт һезгә караган өчен зинһар лайк куйыгыз һәм репост куйыгыз. Ул миңа кирәк һезнең лайк һәм репост, чөнки һәрбер һезнең лайк һәм репост ул алгоритмдар аша ошо видеоны башка кешеләргә күрһәтә. Әгәр дә һез аксалатта каналга ярдәм иткә килһә, экранда күрәһегез карт хандарын, ул карт аша җибәрергә була. Һәм дә Boost Donat сайтына видео астында хылтанма бар. Унда ла аксалатта каналга ярдәм итәргә була.